Selam dostlar. Selam dostlar. Bugungi qonog'imiz Tataristonning ot qozongan artisti Elmira Kelimulina. Gizlerin işlerden çırlar ağa sonun salkanan. Esenmisiz Elmira apa? Elmira apa isenmisiz? Sizni ko'ruvga bek shodmiz. Esenmisiz? Men de sizni ko'rishga bek shod. Elmira apa, bu formatda olina turgan intervyularni yish berasizmi? Menga nechuk qaraysiz? Әйе, хәзерге вакытта шундый форматта интервьюларны бик еш бирәм. Телевидениега да, радиоларга да, журналларга да. Инде бу көннәрдә бу безнең яңа чынбарлык һәм бөтен дөнья һәм мин дә бу яңа чынбарлыкка ияләшәбез, җайлашабыз. Жанлы аралашу сагындырмыймы? Плюслары һәм минуслары бармы? Әлбәттә, җанлы аралашу бик тә сагындыра. Ярый әле видео элемтә бар. Ул бит кеше белән аралашуын берни дә алыштыра алмый. Энергия, атмосфера, икенче төрле дөнья ул. Шуңа күрә бик тә сагындыра. Плюслардан минемчә ул икенче төрле игътибарлык бер-береңә. Чөнки син икенче төрле сизәсең кешене, ничек карый, нинди интонация белән синең сөйләшә. Минуслардан әлбәттә инде энергия булуын, җанлы булуын син сизмисең. Шуңа күрә бөтен кеше белән дистанция һәм инде тизрәк кенә бу хәл бетсен. Үз изоляциядә нәрсәгә дә булса өйрәндегезме? Бу үз изоляциядә мин вакытымны үз эшемә багышлыйм. Беренчедән мин бик күп китапларны укый башладым. Вакыт бар бит. Шигә башладым, фортепианода шөгыльләнәм. Һәм инде мин үзем укытучы булдым. Вокал укытучысы мен хәзер балаларым бар. Аларны вокал иҗатына өйрәтәм. Elmira apa, сезнең белән интервьюга әзерләнгәндә шуны укыдым. Сез үзегезне медиа донор дип язгансыз. Кем ул? Ни эшли? Мин күбәләк балалары хәйрия фонды белән бик дус. Аларның төп кешесе ул Ксения Рапопорт, бик танылган актриса. Һәм аларның яңа программа башланды. Бер лайк 100 сум. Фотографияны алып, Инстаграмга куеп, сез лайкларны куясыз да, һәм шул вакытта балаларга ярдәм итәсез. Спонсорлар бу фотографияга карап, лайкларны санап, акчаны бу фондка җибәрәләр. Һәм менә шундый моментта, шундый яңа программа белән без сезнең белән балаларга ярдәм итәбез. Менә бу медиа донор дип атала. Танылган кеше булу җиңел түгел диләр. Сез моның белән килешәсезме? Беләсезме, мин шундый фикердә яшим. Танылганмы, танылмаганмы кеше, ул үз тормышында беренчедән кеше булырга тиеш. Әлбәттә, танылган кешедә бик зур җаваплылык. Син гел ниндидер икенче төрле игътибарда. Һәм нәрсә әйтәсең, нәрсә сөйлисең, нинди җырлар язасың, барысы да бу дөньяда сиңа бумеранг кебек кайта. Шуңа күрә бик бу дөньяга игътибарлы булырга кирәк. Һәм һәрбер кешегә, һәрбер тормышның моментына, мизгеленә хөрмәт белән яшәргә кирәк. Elmira apa, күп кенә җырларыгызны Илмир абый Низамов язган. Ул язган, димәк, хит булачак. Шуңа күрә аны сайлыйсызмы? Беренчедән, сез үзегез беләсез инде, без Элмир Низамов белән бик дус. Ул минем иң якын дустым. Һәм әйе,
бик күп җырларны мин аның җырлыйм. Беләсезме, ул мине икенче төрле сизә. Һәм ул миңа җырларны күрсәткәндә, беренчедән, әлбәттә, мин үз-үземне тыңлыйм. Җаным кабул итсә, мин бу җырны сайлыйм. Һәм мин әйткәнемчә, Илмир мине икенче төрле сизә һәм үзе 100%-ка гына сизсә бу җыр миңа килешә дип, ул миңа аны күрсәтә. Шуңа күрә безнең менә шундый уникаль тандем. Һәм мин бу тандемга бик тә бик шат. Җырчы булыр өчен сәләттән тыш тагын нәрсә кирәк? Һәм җырчы булырга теләүчеләргә нинди киңәшләр бирер идегез? Сез инде үзегез беләсез, тикмәгә әйтмиләр 1% сәләт, 99% эшләү һәм тырышлык. Шуңа күрә тырышырга кирәк, эшләргә кирәк, бу дөньяга бик игътибарлы булырга кирәк. Үз-үзеңне бу дөньяга ачырга һәм бу дөньяны сизергә кирәк. Һәм белергә кирәк. Һәрбер кеше сезнең тормышыгызда ул укытучы. Һәм һәрбер кешене хөрмәт итәргә кирәк. Әлбәттә, инде яңа җырчыларга мин нәрсә теләр идем. Менә бу бүтән пунктларны белсәгез, һәм үзегезне кабул итсәгез, тормыш сезгә яңа мөмкинлекләрне бирәчәк. Һәм инде Аллаһ Тәгаләгә ышанып, үз юлыгыз белән барырга кирәк. Бик зур рәхмәт, Илмир апа. Уңышлар сезгә. Дуслар, бүген бездә кунакта Эльмира Калимуллина иде. Эльмира апа, рәхмәт сезгә. Ә безнең эфиребез дәвам итә. Gizlerin işlerden çırlap ağa Sonun salkana Min kazanma bir olsam idi Yüreğimnin yarsu yoltana Min ышанам сиңа, серле Казан. Min ышанам сиңа, алтыным. Min Казанга бире алсам иде, йөрәгемнең ярсу ялкыны. Gözlerim